Тантаналы шара Муслим информ коллективі әзірлеген видеоролик һәм балалар сәнгать мәктәбе укучылары чыгышы белән башланды. Район башлыгы Альберт Хужин бәйрәм белән кутлаганнан соң бер төркем өлкәннәргә ветераннар хәрәкәтендәге хезмәтләре өчен һәм юбилейлары уңаеннан рәхмәт хатларын тапшырды. Сездәге булган энтузиазм, тормышны ярату, тормышка карата мөнәсәбәт ул безгә, бөтенебезгә дә үрнәк булырлык. Безнең тамырларыбыз көчле, без үзебезнең тарихларыбызны, үзебезнең тарихыбызны, үзебезнең гореф-гадәтләребезне белеп яшәгәндә генә бездә ниндидер менә басып торырга, алга таба барырга көч бар. Кем каян алып без ул тамырны, каян алып без ул көчне? Аны безгә сез бирәсез. Быелгы бәйрәмнең тагын бер үзенчәлеге бар. Халыкара өлкәннәр көне Бөек Ватан сугышы һәм хезмәт ветераннары оешмасы төзелүгә 35 ел тулу датасы белән тәңгәл килде. Район ветераннары оешмасы җитәкчесе Илгиз Низамов республика һәм район ветераннар советы президиумнарының мактау грамоталарын тапшырды. Бу 1 октябрьдән алып 13 октябрьгә хәтле планлаштырылган чаралар. Бу чараларны чын күңелдән матур итеп үткәрергә планлаштырабыз. Өлкән яшьтәге кешеләрне дә Өлкән яшьтәге булган кешеләрне дә шу чараларда актив катнашырга чакырабыз. Бүген инде без икенче шартларда эшлибез. Бүген инде без бүгенге көндә яшәү турында кием салым турында гына уйламыйбыз, бәлки инде башка рухи халат, үзебезнең сәламәтлекне ныгыттыру һәм башка төрле чаралар өстендә эшлибез. Районыбызда ветераннар өчен бик күп төрле клублар эшли һәм без аларны анда һәрвакыт чакырып калабыз. Республика сәхнәләрендә чыгыш ясап, халык мәхәббәтен яулаган гармончылар, кызлар ансамбльләре, Сүнмәс дәрт клубы, Михайловка авылы ветераннарының хор коллективы, Рябинушка фольклор ансамбле һәм башкаларның чыгышларын тамашачылар алкышларга күмде. Бөтен өлкәннәр өчен ихлас күңелдән бүгенге бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Һәрберсенә сәламәтлек, саулык, семья бәхете, балаларның иелекләре күрергә язсын, илләребез тыныч булсын. Шулай матур итеп бәйрәм итәргә язсын һәр вакытта да. Өлкәннәр декадасы уңаеннан планлаштырылган чаралар әле шактый. Бүген өлкән яшьтәге абый-апаларыбызның һәммәсе хөрмәткә лаек. Һәрберегезнең балалар, туганнар, якыннарыгызның игътибарын тоеп, кадер хөрмәтендә яшәвегезне телибез. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.